Бер ел, ел ярым эчендә салып чыктык без аның мәчетендә. Әйе. Кеше менә шул нитә булышты инде, фундамент казырга да булышты, таш салышырга да булышты. Әйткән саен, әй, шул, шул көнне шулай итәбез, шул көнне шулай итәбез дигәч, кеше җыелып менә шул, шулай иттереп мәчетне салып чыкты. Элек уникешәр, унишәр кеше бабай бар ие. Менә бабайлар картаеп үлделәр. Хәзер йөрүче менә шул төп йөрибез өч кеше көн саен диярлек. Җомга көненә 7, 6, 7 кеше булабыз, 5 белән дә калабыз. Кайбер вакытта чит кешеләр, "О, авылыгыз зур икән, мат, җәй көне бигрәк матур икән", диләр. Агач, авылның яртысы буш. Бер ел эчендә генә дә 5 йорт ябылды. Вафат булалар. Бүгенге көндә 60-62 йортта кеше яши, шуның 20-22сендә бер генә кеше, 80-не узган әби, бабайлар инде 80, 80. Хәзер 39 елгы Җәмил абый дигән кеше. Иң өлкән кеше име авылда? Ирләрдән, хатын-кыздан Фәйрүзә апа дигән 90 92 нче яшем икән. Бу авыл башта бик зур булган бу. Сугышка хәтле 200 дә ничә йорт, шуңа э, Олы Шыңарда 190 ничә йорт булган. Монда 200 дә 202 дип тә әйтәләр, 242 дип тә әйтәләр. 37-39ларда киселгән, әнә шул э, шушы мәчет урынында булган ул. Аны анарасын кискәннәр дә э, Клуб иткәннәр, аннан соң мәктәп иткәннәр, соңыннан без укыганда мәктәп ие ул. Ну, ул үзе элеккеге мәчет йортын э, нитеп яңартып, агачлар белән яңадан эшләнгән мәктәп инде. Ну, шун урыны шул. Ә, нигезендә шунда укыйм. Анда укыту э, клуб та булган диделәр анда. Ну, соңыннан мәктәп булган ул мәчет. Минем әнием 104 э, яшендә э, бакыйлыкка күчте. Э, җитәкчеләр бик зурладылар. Рәхмәт. Э, бер бар нигә дә риза булып, бәхил булып китте. Җитәкче Рәис Миннехановка да бик зур рәхмәт. Бар, бар кешегә дә рәхмәт. Э, нигә җитәкчеләргә дә, район башлыгына да, врачларга да бар килделәр, гел хәлен белделәр. Аннары телевидениедә эшләүчеләр дә, радиода эшләүчеләр дә, барсына да бик зур итеп рәхмәт. Урыннары җәннәттә булсын, әнинең дә. 98 елдан 2006 елга хәтле бригадир булып эшләдем инде. Тракторда комбайнда эшләдем аңарчы. Аннары 2006 елда инде. Монда лесхозда мастер булып эшләдем 12 ел. Аннары инде 18 елда яңадан монда кайттым инде, әтиләр дә картая башлагач. Теге ташлап түгел инде, болай инде барыбер. Балалар да үсә башлагач, гел чыгып китәсе, кайтасы бит инде. 18 елда яңадан шунда кайтып, тракторга утырдым. Һә, ел ярым инде за фирма булып эшлим. Шушы авылда 20 елдан артык яшәү дәверендә мин бу авылның кешеләрен, аның табигатен, Яраттым, үз иттем. Хәзерге вакытта бу авыл миңа э, үз авылым кебек якын. Э, хәзерге вакытта без иптәшем Расим белән дүрт бала тәрбиялибез. Э, беренче улыбыз менә яз көне армия хезмәтенә алынды. Икенчесе кыз, ансы безнең Казан медицина көллиятендә укый. Менә быел Алла бирса беренче курсны бетерә. Өченче улыбыз Аяз тугызынчы класста Шыңар мәктәбендә белем ала һәм төпчегебез Рияз Оет балалар бакчасына йөри. Туганым минем сугыш барганда. Бик авыр булды инде ул вакытта. Ниләр укып та булмады. Шул җиде классны елда-елда бетердек инде. 56 елны 7 классны бетереп чыккач, колхозда эшли башладык инде. Пенсиягә чыкканчы шушында инде. Төзелештә дә, тракторист булып та эшләдем инде. Тәгәрмәчле тракторларда. Фермада да эшләдем. Эшче армиядә булдым. 180 хуҗалык барын беләм әле ул. Бик күп кимеде инде хәзер. Хәзер 90 бардырмы, юктырмы инде төтен чыга торган морҗа. Без белгәнче үк инде аны олы кешеләр сөйләшүенчә әйтәләр, менә Олы Шыңар да безнең авылда Олы Шыңарга карый хуҗалык күп булган. 280 хуҗалык булган инде монда. Менә соңгы вакытта архивтагы ниләрдән карыйлар. Аны олылар сөйлидер инде.